Бисмиллахир рахманир рахим. Игътибарыгызга Бөек Ислам кочагында милли мәдәни программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Әссәләмәгаләйкүм, газиз милләттәшләр! Дин дә, сәясәт тә, тормыш та аерым-аерым була алмый, шулай бит, хәзрәт? Хөрмәтле тамашачылар, бу болганчык дөньяда бөртек-бөртек булып сибелеп яшәгән милләттәшләребез, җир йөзенең кайсы гына кыйтгаларында яшәсәләр дә, бер җыелып, күрешеп, сөйләшүләре, гөрләшүләре бик саваплы күркәм бер вакыйга. Тәкъдир кулы белән 9 апрель көнендә Башкортстан баш каласының иң матур мәдәният сараенда Башкортстан татарлары төбәк милли мәдәни автономиясенең нәүбәттәге утырышы мәҗлесе булачак. Мөнәсәбәтеннән файдаланып, бүген Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында Башкортстан Республикасы Дәүләт Корылтае депутаты, Башкортстан татарлары төбәк милли мәдәни автономиясенең рәисе Әмир кызы Рима Утяшева белән очрашачакбыз. Бүген тапшыруыбызны Башкортстан Республикасы Дәүләт җыелышы Корылтай бинасыннан алып барабыз. Раббым, хикмәт белән ач безнең күңелләрне, халкыбыз аңласын безнең сүзләрне дип догалар кылмактабыз. Бүген Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында Башкортстан Республикасы Дәүләт җыелышы Корылтай депутаты, Башкортстан татарлары төбәк милли-мәдәни автономиясенең рәисе, медицина фәннәре кандидаты мөхтәрәмә Әмир кызы Рима Утяшева. Барыбызга да мәгълүм булуынча, Россия Федерациясенең 2025 елга кадәр милли-мәдәни стратегиясе юнәлеше бар. Без бу стратегияне, бу документны тикшермибез дә, тәнкыйтьләмибез дә, чөнки ул дәүләт тарафыннан махсус расланган һәм кабул ителгән документ. Мөхтәрәмә Рима Амировна, без сезләрнең күпкырлы хезмәтләрегезне күрәбез һәм таныйбыз һәм хуплыйбыз. Әйтегезче, менә шушы Россия Федерациясенең милли мәдәни стратегиясенең нигезендә Башкортстан татарлары төбәк милли мәдәни автономиясенең хезмәтчәнлеге, аның низамнама уставы, аның нечкәлекләре, аның үзенчәлекләре турында һәм анда нинди үзгәрешләр булуы хакында сөйләсәгез иде. Бәлки сез үзегез дә бу документларны әзерләүдә катнашкансыздыр. Хөрмәтле хәзрәт, рәхмәт шундый зур сорауга. Әйе, ул стратегия 12 елда бит инде кабул ителде, 19 декабрьдә. Аның стратегиянең кул тамгасы Россия Федерациясенең президенты Владимир Владимирович Путин куйган. Һәм ул стратегия безнең күп милләтле Россиягә бергә әйбәт яшәүгә бер закон дип уйлыйбыз аны. Һәм ул 25 елга хәтле әле карала. Аны проект чыккач, без бөтен милләтләр, татарлар да, башкортлар да, руслар да, чувашлар да, мари, бөтенебез ассамблеяда бергә аны берничә тапкыр ул проектны укыдык, сөйләштек һәм нинди үзгәрешләр кертергә, ниндисе безгә ошамый. Үзебезнең татарлар, менә безнең автономия килгәндә, без болай иттек. Безгә күп ошый это проектның бөтен тәкъдимнәре дә, һәм иң мөһиме безгә ошатты, что күп милләтле Россия халкында һәр халыкның теле, гореф-гадәтләре, мәдәнияте сакланырга тиеш. Иң беренче. Безгә кирәк бер гаилә булып яшәргә. Безнең Россиядә 277 халыклар яшиләр. Төрле телләрдә укыйбыз. Безнең хөкүмәт теле бар. Регионнарда бар хөкүмәт теле. Менә безнең Башкортстанда башкорт һәм рус телен без укыйбыз. Аннан әле 14 халык үзләренең телләрен мәктәпләрдә укыйлар. Менә шунысы бик яхшы. Һәм килгәндә нинди проблемалар? Үзегез беләсез, стратегиядә язылган менә бүгенге миграция, как теге белгән кебек, 12 елда без әле мондый миграциянең авыр чакларын күз алдыма, күз алдыма китерергә уйламаган идек. Менә бүген күрәсез бит инде, безгә кирәк. Безнең илгә дә, республикага да килгәч, менә төрле илдән, төрле җирләрдән киләләр бит инде яшьләр, эш сорап, асрап дип, без аларга кара күз белән карарга тиеш түгелбез. Шуның өчен безгә аларны кирәк. Эш килгән икән, эш бирергә, ә, алар белән менә аларга үзебезнең законнарны өйрәтергә. Менә шундый үзебезнең тәкъдимнәрне керттек стратегиягә һәм без аны хуплыйбыз. И шул законнар буенча бүген дә эшлибез. Мөхтәрәмә Рима Амировна, Ватаныбызның төрле атрафларыннан хәтәр җилләр исеп торалар. Хатта җир йөзенең төрле төбәкләрендә утлы, дәһшәтле нокталар бар. Әлбәттә, болар сәяси һәм икътисади мәсьәләләргә баглы. Менә шушы гадәттән тыш вакыйгалар эчендә һәм менә шушы вакыйгалардан котылу, чыгу юлларын сез ничек күрәсез? Һәм дә Башкортстан татарлары төбәк милли-мәдәни автономиясенең урынын, бу вакыйгаларда аның вазыйфасын сез ничек күрәсез? Әйе, безнең бит иҗтимагый оешмалар, без бик политикага кысылмыйбыз, ләкин кала алмыйбыз. Әгәр дә синең икенче җирдә сугыш бара, үтереш бара, үләләр милләттәшләрең, туганнар. Шуның өчен менә әле менә мин исемдә генә бу 4 ел эчендә, 12 елдан менә 16 елга хәтле нинди үзгәрешләр булды. Иң беренче без менә әйтәм бит инде стратегияне. Аннан соң бик авыр булды Крым, Украина вакыты. Без ассамблеяда җыелып, бу шундый сугыш, шундый авыр Украина халкына без ярдәм итеп, үзебезнең фаҗигале вакытта халык ярдәм кирәк халыкка без ярдәм иттек. Үзегез беләсез, менә күпме килделәр Украинадан монда мигрантлар. Без аларга ярдәм иттек кул белән дә, акча белән дә. Һәм икенче инде үзебезнең менә Крым кайткач, Крым татарлары белән Казан аша без бардык, менә делегация буен белеп тә үзебезнең депутатлар делегациясе 14 елны Крымда күрдек. Сөйләштек Крым татарлары белән, үзебезнең мондагы Уфа татарлары, Россия татарларының тормышын сөйләп, аларга менә үзебезнең Белогорский районында ярдәм итәбез бит инде, акчалар бирәбез. Мин барып врачлар белән очраштым. Без болай буш калдырмыйбыз. Әле һәр үзегез беләсез, бәйрәмнәргә без Крымнан чакырабыз үзебезнең милләттәшләрне. Менә шулай бергә яшибез инде. Рима Амировна, әлбәттә, бер проблема, мәсьәләләр бар икән, аларны күрмәмешкә салышырга ярамый. Аларны вакытында хәл итергә кирәк. Ә шулай да олуг халкыбызның мәдәниятенә күрә без нинди генә җайсызлыклар, дәһшәтле вакыйгалар булса да, борынгы бабаларыбыздан калган мәдәният, нәсихәт бер булып, тере булып, эре булып, гамәлдә һәм фикердә бер булып яшәргә һәм шуны һәрдаим фикерләргә тиешбез. Мөхтәрәмә Рима Әмировна, моннан ике ел элек Уфада Владимир Владимирович Путин Россия мөселманнарының дин эшлеклеләре белән очрашуында болай дип әйтә салды, Ислам Россия җәмгыятебезнең бик якты мәдәни компоненты. Россия мөселман дини оешмалары үзләрен киң күләм мәгълүмат чараларында колачлы итеп күрсәтү, үзләренең позицияләрен күрсәтү мөмкинчелеге бар. Шулай икән, мөхтәрәм дуслар, бу мөмкинчелекләрдән файдалануыгызны үтенәм, дип әйтте. Рима Амировна, менә җөмһүриятебездә, Башкортстан Республикабызда татар телле киңкүләм мәгълүмат чараларында дини оешмаларның эшчәнлеге һәм гомумән исламга хакыйкый караш ничегрәк гәүдәләндерелә? Менә яңа гасырда бит инде хәзер Россиянең яңа, без инде яңа яшибез 20 елдан артык. Дин безгә, безнең халыкка кайтты дип әйтергә була. Безнең Россия күп конфессиональный бит инде хөкүмәт, мөселман да, православие да, иудаизм да бар, үзегез беләсез. Һәм менә бүгенге безнең республика, берничә республика инде мөселман республикасы бит инде безне таныйлар һәм әйтәләр. Ул дөрестер дә, чөнки безнең күп халкыбыз мөселман, мөселман религиясен карый һәм безнең менә хәзер авылларда, бөтен районнарда, Уфада да матур мәчетләр бар. Мына әйтергә кирәк инде, без әйтәбез, светское государство, депутатлар да, халыклар да диннең иң һәрбер диннең, һәрбер конфессия, конфессиянең бар гореф халыкның иң матур гореф-гадәтләрен саклый торган менә бер направление дибез. Һәм менә мин уйлыйм, безнең нәнәйнең сүзләре дә менә минем колагымда хәзер. Иң мөһиме ярдәм итү. Менә без бит безнең мөселман бәйрәмнәре һәрвакытта иң беренче кунак сыйлау, чиста аш пешерү. Кешеләргә бирәсең садака, тәмле аш, кунакка чакырасың. Һәм икенче гаилә, менә гаиләнең мөһим икәне. Әтиләрне, әниләрне, әби-бабаларны хөрмәт итәргә, балаларны карарга. Менә безнең мөселман динендә бит аракыга, тәмәкегә зур минус бит инде, зур каршылык. Менә мин сезнең выступлениеләрендә бик нык тыңлыйм. Безнең бит күп фаҗигалар менә шул аракы аркасында. Һәм менә мөселман диненең шушы чисталыкны, яхшылыкны, халыкны тәрбияләгән юлы безгә, без аны хуплыйбыз һәм сезгә шушы эшләрегездә ярдәм, бергә эшләргә тиешбез дип ышанам. Белүебезчә, Башкортстан татарлары төбәк милли-мәдәни автономиясе үзенең хезмәтен башкарганда, үз эшчәнлегендә даими рәвештә төрле җайсызлыкларга да очрый. Әлбәттә, бу мәгариф мәсьәләләрендә, уку, укыту, татарча басмалар чыгару мәсьәләләрендә. Менә шуларны хәл итүдә сез нинди алымнар ясыйсыз, нинди юнәлешләрне үзегезгә стратегия итеп аласыз? Тел, гореф-гадәтләр, мәдәният ул һәр халыкка да иң кыйммәтле уй бит инде. Һәр халык телсез, тел бетсә, халык бетә. Шуны әйтергә кирәк, безнең илдә стратегия буенча да, безнең республикада һәр халык үзенең телен өйрәнергә мөмкинлеге дә бар. Мәктәпләр дә эшли. Менә 12 елда без үткәч тә, иң үзебезнең конференциянең мөрәҗәгатендә ачылырга тиеше Кировский районда безнең якшәмбе мәктәбе. Декабрьнең 12 декабрьдә ул ачылды. Һәм мәктәпләр буенча миңа укытучылар язалар үзләренең проблемаларын. Без хөкүмәт белән бергә, министерство белән бергә ул проблемаларны чишәргә, чишәбез һәм чишәргә тырышабыз. Тел дигәндә без шуны аңлатырга кирәк. Ул бит ана теле былай тиккә генә әйтелмәгән, ана теле. Аны ана телен өйдән башларга кирәк. Безнең Тукай ничек әйткән? И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Ә аннан соң тагы бер иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән. Аннары төннәр буе Әбкәм хикәят сөйләгән. Әгәр дә без үзебезнең йортларда татарча сөйләмибез икән, кем соң аңарга гаепле? Безнең менә шуны әйтәсем килә. Без Башкортстан татарлары бик җиңел безгә. Өйдә татарча сөйләшсәк, Башкортстанда мәктәпләрдә без татарча да өйрәнәбез, башкортча да. Бит менә ике халык, татар белән башкорт кына үзләрен кирәкми тәрҗемәсе аңлыйлар. Башкортча сөйли икән, татарча без бер-беребезне аңлыйбыз. Ике халык. Шуның өчен мәктәптә дә кирәк өйрәнергә. Татарча да, башкортча да, русча да. Ул өйрәнү безгә, балаларга ул зур белем бирә. Һәм э, китаплар бар, газетлар чыга, татарча сөйләшәбез, үзебездән тора. Әгәр дә без үзебез менә шулай бергә балаларыбызны өйрәтәбез икән, телебез дә, динебез дә сакланыр дип ышанам. Әлбәттә, һәр кешенең үз өендә үз көе. Димәк, һәр милләт үз өендә үзенчә сөйләшсен. Менә сез Тукайның, бөек Тукайның бөек фикерен әйттегез. Чөнки сүзләрнең бит бөеге ул бөекләребезнең сүзе. Ул шулай. Ә менә бүген татар хатыны, татар анасының рухы Тукаебыз язганча көчлеме соң ул? Менә мин бик игътибар белән тыңлыйм, карыйм, урамда Уфа халкы ничек сөйләшә, өйләрендә ничек сөйләшә. Картинәсе кызы белән, кызы үзенең баласы белән, оныклары белән ничек булса да ватып, җимереп русча сөйләшергә каера инде. Менә бер мәзәк өчен генә әйтим әле. Ихлас мәчете тукталышында басып торам. Татар яшьләре сөйләшәләр. Эй, ана 31 э, маршрут килә, автобуска садиться итәбезме? дип сөйләшәләр. Карагыз әле. Тагы да бер мәзәк. Туган авылга, Миякә районы Баязит авылына кайткан идем. Ике килен, икесе дә шул авылда үскән, татар мәктәбендә укыганнар. Инде аннан соң 35-40 ел үтеп киткән. Беләсезме, ничек итеп сөйләшәләр умарта караганда? Сез пычилаларыгызны сахар белән кормить иттегезме? дип сөйләшәләр. Менә күрәсезме, нинди көлке. Буңа җан өши бер яктан, икенче яктан көлке, җан өшетерлек хәл. Димәк, татар хатыны. Әткәм-әнкәмнең теленә, аның рухы на ни булган? Нишләп бу кадәр зәгыйфьлекме бу? Әллә бу заманның берәр нечкәлегеме? Ә инде заманны э, хурласак, әһли ислам галимнәребез заманны хурларга кушмый. Заманны хурласагыз, Заман телгә килсә оялырсыз, ди. Заман ул Аллаһ Тәгалә, ул һәрвакыт әйбәт. Ләкин без үзебез бит бу кадәр үзгәрәбез. Без э, үзгәрәбез, без җиңел э, үзебезнең тормышны менә шулай бик җиңел карыйбыз. Ул э, мин дә шулай кайчагында врач буларак киләләр авыллардан, күрәм инде авыл хатыны, әбиләр, сорыйм, ничек хәлегез? Мин дә менә шул сезгә Әйтәсем килә. Кайсы җирегез авырта? Вот, значит так, менә миңа татарча сөйләшмисез, мин бит аңлыйм. Әйе, бүген менә без үзебезнең бер проектыбыз бар, татар гаиләсе. Без әйтергә кирәк инде, бик упростили дибез менә, үзем дә татар бик гадиләттек. Рима Әмировна, гадиләтсәгез дә татар гаиләсе, гаиләнең эчендә бик тирән мәгънәләр бар. Татар гаиләсе дигән менә бу проектны без иң беренче башладык, иң беренче проект булды. Ну, Тукай моңнарыннан башка. Һәм Борай районыннан менә администрациядә зур рәхмәтләр, иң беренче шул Борай районында күрсәттек. Татар гаиләсе ул бит теге костюм киеп кенә сәхнәдә йөрү түгел. Татар гаиләсе иң беренче әти белән әнинең бергә карашлары. Ничек гаилә ул төзелә. Балаларның балалар тугач ул балалар белергә тиешләр. Гаилә ул әйтәбез бит, оясында ни булса, очканында шул була. Сөйләгез, русча да сөйләгез, башкортча да сөйләгез, кытайча да сөйләгез. Ләкин татарча сөйли башладыгыз икән, Әкрен генә өйрәнегез. Дөрес, без э, укыдык бит инде рус мәктәпләрендә. Менә миңа үземә дә кайчагында уйлагач русча җиңел түгел, ләкин безнең бит башта калган әби бабаларның теге генный, без бит инде сезнең белән врачлар беләбез, безнең анда хромосомы гены әйтәләр, синең уең булырга тиеш, э, татар икәнеңне онытма. Ләкин ул без бит бергә татар булгач без э, үзебезнең халыкны яратабыз икән, икенче халыкларга да без менә шундый мөхәббәт белән карарга тиешбез. Менә шуның өчен мин инде әйтәмен, мәктәпләрдә дә русча сөйләсәгез, русча гына сөйләгез. Башкортча, башкортча гына. Винегрет ясамагыз, телләрне мыскыл итмәгез. Ул беркемгә дә кирәкми. Шуның бездән кирәк инде, менә без үзебезнең оешмаларда да, менә мәктәпләр белән очрашабыз, э, төрле э, бәйрәмнәрдә э, әле бөтен илдә бит туган тел бәйрәме бар. Туган тел 21 февральдә. Бөтен халыклар шул туган тел бәйрәмен үткәрәләр. Рима Амировна, әйе, сезнең фикерне куәтләп, әлбәттә, гаилә ул милләтнең җан тамыры. Һәм сез әйткән халкыбызның авыз җәүһәрләре барысы да дөрес. Ләкин тел мәсьәләсе ул үткән гасырларда да, бүтән дәүләтләрдә дә бик иске заманнардан килгән бер э, мәсьәлә һәм аны яклау һәм аны өйрәнү ул бөтен җир шарында бар. Җир шарында 265 ләп шактый зур гына телләр бар. Ләкин шул телләрнең Бәлки инде унысында гына бөтен җир шары күләмле итеп сөйләшә башлады. Әйе. Башка телләр читкәрәк китә дигән сүз. Ләкин һичбер тел бер заманда бетмәячәк, чын бетәчәк телләрен җуйганнар гына. Дөрес. Әлбәттә, без олуг ватаныбыз Русиядә яшибез. Без рус телен яхшы белергә тиеш һәм без аны Яхшы беләбез дә. Яхшы беләбез. Хатта руслардан да яхшырак беләбез. Ләкин русча яхшы белүебез, аның белән оста сөйләшә белүебез үзебезнең туган телне оныттыру, аны зәгыйфьлеккә китерү исәбенә булырга тиеш түгел. Дөрес, дөрес. Шуның өчен мин менә шушы бөтен Башкортстан татарларының милли-мәдәни автономиясенең бу юнәлештә бер хезмәте булсын иде дип, бер сездән нәсыйхәт булган өчен бик сөенәм. Аллаһ сездән разый булсын, Рима Амировна, бу мөбарәк фикерләрегез өчен. Менә без бүген Башкортстан Җөмһүрияте Дәүләт җыелышы корылтаеның бинасында утырабыз сезнең белән. Тел мәсьәләсе бик нечкә бит инде. Ул Шулкадәр нечкә, һәр кешенең күңел шәрифенә баглы. Менә Башкортстан Республикасы Дәүләт корылтае, аның берәр утырышы башкорт телендә үткәне бармы? Әйтегез әле, безнең зыялыларыбыз, хөкүмәт җитәкчеләребез үзләре берәр киңәйтелгән утырышны башкорт телендә үткәргәннәре бармы? Э, хөрмәтле хәзрәт, э, башкорт телендә үткәрергә булырга тиеш түгел. Чөнки депутат халкы безнең иң э, мөһиме, менә күрәсез, ике флаг без үткәрәбез. Ике гимнда башлыйбыз, ике гимнда. Рус һәм башкорт гимнын э, башлаганда да, э, чыгышкан э, азагында да. Ләкин бөтенесе рус телендә үтә. Ә башкорт телендә кирәк, әгәр дә булса, башкортча сөйли башлыйлар. Ләкин дәүләт җыелышы иң дәүләт телендә үтәргә тиеш. Шундый закон. Законны бозарга ярамый. рус телендә үтә. Димәк, бу утырышлар башкорт телен белмәгәннәр, аңламаганнар өчен түгел? Хөкүмәт телендә үтәбез. Хөкүмәтнең, безнең, Русия хөкүмәте безнең. Бөтен э, регионнарда да үтә рус телендә. Ләкин э, безнең кайбер депутатларыбыз бер-ике сүз э, әйтәләр, э, башлаганда чыгышларын башкортча башлыйлар, без аны аңлыйбыз, аларны барысы да аңлыйлар. Рима Мировна, безнең ватаныбыз безнең хөкүмәтебез. Безнең, без бит үз өебездә, үз илебездә, үз җиребездә яшибез. Төбәк милли-мәдәни автономиясе үзенең эшләрен хөкүмәт җитәкчеләре белән нинди аңлаешта, нинди дәрәҗәдә алып барасыз? Менә бу эшләрне алып баруда бәлки сезгә читтән, бәлки берәр төрле ярдәм кирәкме, киңәшмә кирәкме дигәндәй? Без үзебезнең оешманы хөкүмәт ярдәмендә генә үтәлә алдык. Әгәр дә хөкүмәт ярдәме булмаса, бернинди иҗтимагый оешма да бу эшли алмас иде. Ул безнең стратегия язылган. 12 елдан өченче конференция үткәч тә, республиканың башлыгы Рөстәм Закич Хәмитов мине каршы алды. Һәм без аның белән озак итеп сөйләшеп, конференция үткән бөтен мөрәҗәгатьләрне, проблемаларны бергә әйттек. Һәм менә аның ярдәме Рөстәм Закичның безгә бик зур. Күп эшләр эшләнде. Әйтеп үттем бит инде. Мәктәп ачтык. Аннан үзебезнең менә хәзер бар бинабыз, күп проектларны, грант проектларын хөкүмәт әгъзалары, министерстволар аркасында без алабыз. Шуның өчен мин бик зур рәхмәтлемен, әйтәмен, үзебезнең республиканың башлыгы Рөстәм Закич Хәмитовка, премьер-министрга Рөстәм Хәмитович Мардановка, министрларга, менә мәдәният министры, мәгариф министрлыгы һәм күп безнең үзебезнең коллегаларга, депутатларга без бергә эшлибез. Аннан ассамблея безнең бит дуслык йорты. Аннан инде үзебезнең федераль автономия. Казанда безнең федераль автономия беләсез бит инде 40 40-ка якын регион хәзер керә аның оешына, оешмага һәм федераль автономиянең рәисе Ләүлә Россия Думасының депутаты Гильмутдинов Илдар Ирикович ул берничә тапкыр килде Уфага, безнең белән безгә ярдәм итеп, грантлар бирергә менә шулай өйрәтеп. Без хөкүмәт белән бик тату яшибез. Районнар да, администрацияләрдә беләсез, нинди генә проект үткәрмәсәк тә, һәр районның администрациясенең рәисе шатланып кабул итә безне һәм без бергә эшлибез. Чөнки безнең эшләребез ул бит районга да, республикага да, Россиягә дә файда китерә торган эшләр. Без зыян түгел, файда белән эшлибез. Шуңа, шуңа безнең уйлыйбыз инде, шундый ярдәм безгә бирәләр. Ил атабыз, хөкүмәт башлыгыбыз Рөстәм Зәкиевич Хәмитов дини оешмаларда да була. Үзенең соңгы тапкыр Ихлас мәчетендә килгәч, ул халыкка милләт инанычсыз, димәк, динсез яши алмас, диде. Һәм без Корылтай бинасына килгәч тә, шәһәребездә, республикабызның төрле төбәкләрендә аның канатлы сүзләрен укыйбыз. Заманча хезмәт итү, хезмәт бары тик хезмәт белән генә без алга чыга алабыз. Рима Амировна, тагы да бер сорау. Башкортстан Республикасында дистәләгән татар иҗтимагый үзәкләре бар. Иҗтимагый үзәкләр белән мөнәсәбәт итү җиңел эш түгел. Без аны тыш читтән дә карап, эченнән дә кереп күреп беләбез. Менә иҗтимагый үзәкләр белән менә шушы яңа корылган әле яшь татар автономиясенең хезмәттәшлеге, үзара аңлашучанлык ничек бара? Рәхмәт. 12 елда менә мине рәис итеп сайлагач, чынлап әйтим, башта куркып та киттем. Чөнки оешмалар күп, нәрсә эшләгәнен күбесен аңлап та булмый. Һәм безнең бит закон бар. Безнең оешма ул федераль законга керә. Әле аны Борис Николаевич Ельцинның кул тамзасы белән. Һәм мин рәхмәтләр әйтәсем килә үзебезнең ветераннарга да. Алар 90 елларда белгәннәр, милли мәдәни автономия ул безнең хөкүмәтнең теге гражданский мир бит инде, гражданский обществода милли мәдәни автономия һәр халыкка ул үзенең телен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятне сакларга ирек биргән. Татарларга да, башкортларга да, чуашларга да. Менә бит шуны әйтергә кирәк, әле быел башкортлар да үзләренең Федераль милли мәдәни автономиясен оештырдылар һәм аның рәисе безнең сенатор Гумерова Лилия Салаватовна булды. Әле алар өч кенә республикадан, ул да кирәк. Һәм без менә 4 ел эчендә хәзер 11 оешманы бергәләп эшлибез. Зур рәхмәтләр сезгә дә белдерәбез, хөрмәтле хәзрәт. Чөнки иң беренче сезнең шундый сүзләрегез бергәләшеп эшләү дип без аны һәрвакытта үзебезнең уйларыбызда тотабыз. Һәм бүген без менә Уйлыйбыз инде, без күрәбез, безнең автономия шул татар оешмаларының үзәге булып тора. Монда мин һәрбер оешманың рәисенә зур рәхмәтләр әйтергә әйтәм. Бу безнең минем коллега Загир Ахсанович Хакимов, ул бит инде Башкортстан татарлары конгрессының рәисе, Сахиб Җамал, э, Ак калфак, безнең мурзалар, Хазинә, керәшеннәребез дә, без барыбыз да бергә Һәр нинди генә эшләсәк тә, безнең уебызда халкыбызның теле, халкыбызның мәдәнияте, халкыбызның гореф-гадәтләре һәм менә шушы уй белән без эшлибез. Һәм уйлыйм инде, бүген безнең автономия шул оешмаларның үзәге булып калса, бу эшләребез дә уңар, сүзләребез дә үтәр. Римма Әмировна, Әйткәнебезчә, һәр гасырның, һәр дәвернең хәл итергә кирәк булган мәсьәләләре бар. Менә милли автономия бүген хәл итергә кирәк дип, моны җәһәт эшләргә кирәк дип тапкан һәм халкыбызның күңелен, рухын салырлык нинди юнәлешләр бар, нинди мәсьәләләр? Рәхмәт. Э, мин уйлыйм инде менә без хәзер бит э, бер ничә атнадан үзебезнең дүртенче э, сайлау конференциясе булачак инде. Һәм анда оешманың эшләрен дә, проблемаларын да әйтергә кирәк. Эшләгән эшләрне дә, ә эшләнмәгәннәре ничек, ни өчен эшләнмәгән? Иң беренче Сез беләсез бит инде, менә без Тукай турында күп сөйләдек. Быел 16 ел безнең Тукайга 130 ел була. Һәм Уфа, минемчә, күп калалардан бер кала Тукайга һәйкәл юк. Шуны без инде күп еллар буе сорыйбыз. Мин ышанам, барыбер үзебезнең хөкүмәт тә, республика хөкүмәте дә бу сорауга дөрес карарлар дип һәм бөек Тукайга һәйкәл без Уфада шушы елларда салыр булырга тиеш дип ышанам. Тагы бер без әле үзебезнең менә башкорт язучысы Шәехзада Бабичка да шундый һәйкәл сорап шундый сорау белән чыкты хөкүмәткә. Чөнки Уфада менә бар Александр Сергеевич Пушкин, Сергей Иванович Аксаков, Мәҗит Гафури, Мустай Карим. Карасак, шундый бер матур аллея булырга тиеш, теге мәдәният аллеясы. Ләкин җитми берничә һәйкәл. Шуларның арасында Тукай белән Бабич. Икенчедән килгәндә, менә әйтәбез бит инде тел дип. Безнең Мәскәүдә дә бар шундый, мин күп тапкыр сөйлим инде, общественное телевидение России дибез. Мәскәүдән дә кирәк Россиянең төрле телләреннән шундый передачалар. Үзебезнең республикада да менә уйлыйбыз инде ассамблея, бәлки БСТ да безгә татар телендә атнасынамы бер тапкыр шундый менә сезнең кебек чыгарган матур шундый передачалар булырга тиеш. Өченчедән, безнең бит менә бар татар мәктәпләре. Һәрвакытта бит теге кунакларны кирәк күрсәтергә матурраклар э, күп булсын, матур мәктәпләр булырга тиеш. Менә өч ел инде үзебезнең татар гимназиясе 84 нче номерлы Октябрьский районда э, кайбер мәктәпләрне карыйм да, Әзрәк күңел авыртып китә. Өч ел э, һаман ремонт бармый. Менә шундый проблемалар, алар чишелергә тиешләр. Алар ышанам да чишелер дип. Ләкин ул проблемалар бар, аларны әйтми калырга ярамый. Рима Амировна, әлбәттә, менә сез өмет һәр нәрсәгә баглыйсыз. Тугры фикер, өмет, димәк, ул уңышларга ирешүнең үзе дигән сүз. Һәм ихласлык һәр эштә максатларга ирешүнең иң кыска юлыдыр. Рәхмәт. Алла насыйп әйләсә, бик якында, 9 апрельдә Башкортстан татарлары үзләренең 4нче төбәк-ара милли-мәдәни автономиясенең хезмәтчәнлегенә исап-хисап бирәчәк, анда сайлаулар булачак. Аның составына бәлки тәкъдим булачактыр. Менә шушы җыенга, шушы конференциягә әзерлек ничек бара һәм моңарга хөкүмәтнең һәм милләтнең карашы ничек булачак? Иң беренче әйтергә кирәк, хөкүмәтнең карашы бик әйбәт, бик дөрес. Э, без һәрвакытта менә сөйләшеп торабыз э, хөкүмәт әгъзалары белән дә. Э, внутренняя политика рәисе Михайлов Максим Владимирович аның җитәкчелегендә үткәреләчәк. Менә э, ноябрь аенда күрдегез, Башкортстанның корылтае булды. Э, хәзер э, бездән алдарак Собор русских үзләренең үткәрә конференциясен, аннан без үткәрәбез. Дөрес, ул без яшибез икән гражданское общество дип инде андый иҗтимагый оешмалар кирәк. Ә безнең республикада Өч милләт иң зур милләт дип атала бит инде. Миллионнан артык. Башкортлар, руслар, татарлар. И халыклар көтеп торалар инде, ничек булыр дип. Һәм без үзебез дә әзерләнәбез. Әйтергә кирәк, әле бүген 4 ел эчендә генә менә без 22 районда яхшы итеп эшләп киләләр. Безнең уйларда 47 районда автономияләрне эшен кыздырырга, яңартырга. Э, без э, үзебезнең э, советның яңа кешеләрен кертергә уйлыйбыз инде. Яшьләр дә кирәк, ләкин ветераннарсыз эшләп булмый. Шундый булырга тиеш теге яшьләр дә, ветераннар да, урта яшьлекле кешеләр дә. Халыклар ул бит иҗтимагый эш ул җиңел эш түгел. Аны эштән соң кирәк эшләргә. Аңа Акча бирмиләр, аның өчен стаж да бармый, ләкин үзеңнең халкыңны һәм үзеңнең республикаңа яратасың икән, уңыш телисең икән, э, синең сиңа ышаналар икән, э, менә шул эшкә кирәк багышып эшләргә. Һәм э, без 9 апрельдә җыелабыз, 350 дән артык делегат, кунаклар көтәбез инде үзебезнең республикабызның Иң матур бинасы хөкүмәт концерт залында, элек Нефтяник дигән ул матур менә Ленин урамында залда булачак безнең конференциябез. Мин ышанам, әйбәт үтәрлек дип. Безнең халык ул акыллы, уңган, тәртипле халык. Конференция уңышлы үтәр өчен аның эшләренең лозунглар кирәкми. Безнең сөйләсе эшләр, эшләребез эшләнгән, планнарыбыз бар, аны кирәк тура итергә һәм бергә, бердәмләп эшләргә. Рима Амировна, халкыбыз гасырлар төпкеленнән килгән, үзенең тәҗрибәсе бар. Инде бу конференциядә дә халкыбыз үзенең тәкъдире, үзенең язмышы үзенең кулларында икәнен дәлилләргә һәм күрсәтергә тиеш. Чөнки э, мөкатдәс китабыбыз Коръәндә дә аның хакында әйтелгән. Син иманыңнан булган эшләреңне, хезмәтләреңне күрсәт. Ә мин Хезмәтеңә күрә иманыңның көчен әйтермен, дигән. Димәк, бу очрашуларда, бу конференцияләрдә халкыбыз үзенең иман көчен күрсәтәчәктер. Хөрмәтле вә гыйззәтле телевизор караучылар! Без бүген нәүбәттәге чыгарылышны Башкортстан Җөмһүрияте Дәүләт җыелышы-Корылтай бинасыннан алып бардык. Сезнең каршыгызда Башкортстан татарлары Төбәк милли-мәдәни автономиясенең рәисе, медицина фәннәре кандидаты мөхтәрәмә Рима Әмир кызы Утяшева булды. Без сезгә тагы да бәхет, бары тик бәхет теләп догалар кылмактабыз. Олуг Ватаныбыз Русия һәм җәннәт кебек мәмләкәтебез Башкортстан күгендә бәхет кояшыгыз һәм җиһан кочагында иминлек йолдызыбыз балкысын дип догалар кылмактабыз. Сезгә тагы да җан йөрәктән рәхмәт белдерәбез. Рәхмәт сезгә. Барыгызга да рәхмәт. Сау булыгыз.